Müslим туган якны өйрәнү музейына Симәк авылында яшәүче Иклима апа Сәлимова әнисе сандыгында сакланган солдат хатларын тапшырган. Хатларның авторы Иске Сәет авылында яшәгән Хайдархан Хайретдинов. Ул 1943 елның гыйнварында сугышка алынган. Шул ук елның август айында хәбәрсез югалган. Аның Ростов өлкәсендә җирләнүе берничә ел элек кенә ачыкланган. Бу хатларында ул искитмәле туган ягын сагынуы, bütün туганнарына сәламнәр әйтеп, шундый матур шигырь юллары белән, шундый матур каллиграфия белән язылган хатлар бу. Без бу хатларны кулланабыз балалар белән музей дәресләрендә. Һәм Иске Сәет авылының матурлыгын, табигатен чагылдырган сүзләре дә бик күп инде бу хатларында, шушы табигатны яратуы да күренә. Сез ки бүген илдә яшәүче кадерледән кадерле әниемә. Без ки армия сафларында хезмәт итүче улың Хайдардан бик сагынып, бик күп сәламнәр озатам. Шулай ук туганнарым Хайдар Галигә, Гайнел Гыйлемгә, Мәрзиягә, Мөслимәгә, абыйгыз, туганыгыз Хайдардан күп сәлам. Туганнарыма, кардәшләремә аермыйча күп сәлам. Ярый. Сәлам тәмам, сүзгә күчәм. Ярый туганнарым, сезнең 24 июльдә салган хатыгызны 7 августта алган идем. Хат сала алмаган идем. Бүген сезгә хат салам. Әнкәй, яңгыр көнне хат яздым дигән идең. Аны алып укыдым, карточка төштем. Тагын киткәнче алып булыр микән? Белмим. Иртәгә 12 август көнне сәгать 6-да Ижевск лагереннән чыгып китәбез фронтка. Янәдән хат салырга туры киләчәк. Хуш. Сау бәхетле булыгыз. Фронт хатлары орудияләр тавышы астында яисә кыска гына тынлык вакытында язылган. Вакыт үтү белән уңып һәм саргаеп беткән солдат хатлары. Дәһшәтле елларның кырыс истәлеген саклаган бәяләп бетергесез документлар. Biz аларны һәрберсендә саклыйбыз. Менә шушындый яхшы конвертларга тыгып, аларның һәрберсенең саны бар. Без аларның интернетка керә алар һәрберсендә. Менә шулай итеп алар саклана. Һәм инде безгә музейга алып килеп бирсәләр, без бик рәхмәтле булыр идек. Солдат хатлары Бөек Ватан сугышы ел язмасының үзенчәлекле беренчел чыганаклары. Һәр хатта ил тарихы, ватанга булган мәхәббәт, тыныч, бәхетле киләчәккә ышаныч барысыннан да көчле булып, бөек җиңүгә китерде. Мул, матур тормышның кадерен белеп яшәргә язсын, үткәннәр онытылмасын. Гөлназ Җәлилова, Динар Минхажев, Мөслим телевидениесе.